Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Күңел биреп кылган гамәл беркемне дә битараф калдырмый. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта. Астана шәһәрендә ифтар. Безнең шушында кунаклар арасында төрле милләт халыклары да бар, төрле дин халыклары да бар. Алар бөтенесе дә дингә якын, бик якын безнең ислам динебезне, татар халкын яраталар, яхшы күрәләр. Татар Каргаласында балалар ифтары. Мин тотам розаны, минем әни тота, әти тота, әби, бабай тота. Әстерхан өлкәсе Җәмәл авылында милли мәгариф. Шушы мәктәбебездә 700 бала укый, 12 милләт балалары укый бездә. Себер татар телен саклауда Клара Кучковская хезмәте. Китабында әллә ниндәен, әллә кемнәр уйлап чыгарады дип түгел, ә менә именно халыктан, именно безгә кәнесе безнең Ялутор яклары. Ташкентта татар ашлары кичәсе. Бүген без Юныс Әхмәтҗанов турында бүген менә алар аның искә алабыз, аның рецептлары буенча бүген ашлар пешерәбез. Изге Рамазан аенда Астана шәһәренең Дуслык татар-башкорт мәгариф мәдәни үзәге активистлары ифтар үткәрде. Бер табынга күмәкләп җыелган кунаклар тәмле ризыклар белән генә сыйланып калмыйча, ураза саваплары һәм буыннар дәвамчылыгы турында ихлас сүзләр әйттеләр. Моннан тыш чарада быел 85 яше тулган һәм татарларның рухи мәдәни мирасын саклауга зур өлеш керткән юбилярны да хөрмәтләделәр. Тулырак киләсе видео язмада. Намазларыбызны укып, шул Коръән аша үзенең хөрмәтендә уздырырга насыйп итсен. Аллаһу акбар. Җиһанда бөек ай, айларның солтаны булган Рамазан ае хакимлек итә. Ифтар изге айда күркәм күренешләрнең берсе. Көн дәвамында ризыктан өзелеп торган организмга бәйрәм ясаудан тыш, юмартлыкка, бердәмлеккә дә бер мисал ул. Быел традиция буенча ифтар белән Астана шәһәренең төрле этномәдәни һәм иҗтимагый оешмалары вәкилләрен бик тә ярдәмчел, изге җанлы Дуслык татар-башкорт мәгариф мәдәни үзәге җитәкчесе Җәннәт Низаметдинова һәм аның гаиләсе сыйлады. Без бүген Астана шәһәрендә бик зур мәҗлес үткәрдек. Беренчедән башладык без ифтар алдыннан үзебезнең шушы шәһәребездә бик зур өлеш керткән дини яктан да, психологик яктан да күп авыр вакытларда кешеләргә булышкан үзебезнең апайларыбыз. Бу айда күбесенә 85 яшь тулды. Алар 200дән артык мәет җудылар. Үзебезнең 3 муллабыз шушы Астана шәһәрендә бар. Үзебезнең татар мәдәни урталык, дуслык урталыгыннан хөрмәт хатлары, рәхмәт хатлары тапшырдык, бүләкләр бирдек, яулыклар, түбәтәйләр. Инде аларны искә алып, аларның эшләгән эшләрен, үз татар халкы алдында иң зур эшләрен күрсәтеп, аларга рәхмәтләребезне бүген әйттек. Инде үзебезнең икенче шул җыелышыбызның икенче өлешендә ифтар, 50 кешегә ифтар ясадык. Безнең шушында кунаклар арасында төрле милләт халыклары да бар, төрле дин халыклары да бар. Алар бөтенесе дә дингә якын, бик якын безнең ислам динебезне, татар халкын яраталар, яхшы күрәләр. Шуңа күрә алар да исендә булсын дип, безнең гореф-гадәтләребезне күрсеннәр дип, аларны да шушы мәҗлескә чакырдым. Азан яңгырап, авыз ачканнан соң ир-егетләр һәм хатын-кызлар намаз укып алдылар. Бу дәрәҗәле ифтар ашыннан бик канәгать калып, һәркем аннан үзенә тәмле ризыклардан тыш рухи азык та алды. 85 яшенә килеп җиттем менә мин. Әбиләр белән бергә йөреп, өйрәнеп тә калдым. Менә Коръән дә укырга өйрәндем. Менә ничек юырга, ничек нидергә әбиләр безне өйрәтеп калдырдылар. 6 әби белән бергә йөрдем мин. Берсе китсә дә икенчесенә күчеп, менә шулай әбиләр бигрәк яхшы булдылар, өйрәттеләр яхшы. Аларга меңләп рәхмәт. Яшисе килә әле. Заманнар тыныч булсын, патшалар сабыр булсын. Барыбыз да татулык белән, тигезлек белән яшәргә насыйп итик. Бары халык белән тигез булыйк, я Аллаһ Тәгаләм. Яшьләр ялкауланмасын, нык эшләсен, күп эшләсәң энергия күбрәк була, картаймый, наоборот эшләсе килеп тора. Менә без 85-кә җиттек, уйламыйм да әле. Тагы йөгерергә уйлыйм әле, бер 10 ел. Әлеге мәҗлестә яңгыраган вәгазьләр, догалар, мөнәҗәтләр дә һәркемнең күңеленә хуш килде. Кичә дустанә аралашу белән дәвам итте. Инде аларның рәхмәте булсын, шул Рамазан аенда менә авыз ачтырдылар. Бәрәкәте белән булсын, кабул булсын, саваптан булсын. Рухлар шат булсыннар. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән булсын. Аллаһ Тәгалә безгә Уразаларын, уразаларын тотып, Рамазан айларын, Корбан гаетләрен күрергә Алла насыйп итсен. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Татар Каргалысы авылының Нур мәдәни мәгариф комплексында кечкенә кызлар һәм аларның әниләре өчен ифтар уздырылды. Ифтарда туганнары, танышлары белән бергә очрашу инде гадәткә кергән. Ләкин Бәхет нурлары балалар үзәгендә төрле яклап тәрбия алучы сабыйлар өчен оештырылган ифтар беренчесе. Кечкенә булсалар да, алар ураза аеның никадәр кыйммәтле икәнен белә. Әлеге ифтарда 130 лап мөселман катнашты. Тулырак бу хакта Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Әпсәләмова. Бу юлы кызлардан гына торган Бәхет нурлары балалар үзәгенә йөрүчеләр түгәрәкләргә түгел, ә ифтарга җыелды. Үзәктә кызларны төрле яклап тәрбиялиләр. Бу юлы ул борынгы гореф-гадәтләргә кайтып кала. Диварларда язулар, өстәлләрдә бүләкләр, тәм-томнар, күтәренке күңел. Барысы да бәйрәмчә. Әлләзи халакал мәүтә вәл хәятә лиябелүәкүм әйюкүм әхсәну гамәлә вә һүәл газизул гафур. Гүзәлия Ямбулатова үзәктә җиде яшьтән алып, 17 яшькәчә булган 200 гә якын кыз баланың берсе. Гаиләдә ул иң кечкенәсе. Бәхет нурлары исеменнән үк күренгәнчә, бу белемгә, рухи байлыкны арттыруга омтылу теләге булса, гаилә барысының да нигезе. Без татар авылында туып үскәнгә күрә, элек-электән аш-су пешерергә өйрәнәбез бит инде бәләкәйдән әниләр белән бергә. Шул кызларым да миңа бәләкәйдән булышалар. Менә сезнең гаиләгездә, семьяда кемнәр ураза тота? Әни, әти, мин, апай. Бу кызларны барысын да уртак максат берләштерә, Бәхет нурлары үзәге шәкерте булу. Мөгаллимнәрнең хезмәте төрле чаралар балаларның һәрьяклы үсеше өчен, шәхеснең эчке потенциалын ачыр өчен ниятләнгән. Балалар ифтарда бәйгеләр, шигырьләр, рәсемнәр, сәхнә әсәрләре аша Рамазан аеның нинди изге эшләр башкара торган ай булуын җиткерәләр. Үзләренең әни-әтиләренә ярдәм итәргә, әби-бабайларына, күршеләренә елмаю да әйбәт, изге сүз әйтү дә ул садака дип санала, Аллаһ Тәгалә каршысында бик саваплы эш дип. Бәйге булгач, җиңүчеләрсез дә булмый. Сагдеева Карина сделала вот такое дерево, дерево добрых дел. Подарочек. Спасибо. Менә шундый рәсем төшерде кызым. Менә андый кул эше эшләде. Яхшы эшләр тирәге. Тирәкне безгә әтиебез кисеп алып керде. Быярга үзе буяды, төшерергә абыйсы төшерде. Бу безнең гаиләбезнең эше. Ифтарда кызларның әниләре генә түгел, ә әбиләре дә катнашты. Әбиләрем, менә әниләр ураза тоталар. Менә шуларның буенча мин дә ураза тотам. Инде менә шу ифтар бәйрәменә килдек. Кызым белән, оныгым белән, бәләкәй генә балалар матур итеп Рамазанны зурлап, матур итеп аңлап, шулай итеп сөйлиләр. Кызлар гаиләдә кемнең уразада булуын яхшы белә. Кайберләре инде үзләре дә ураза тота. Мин тотам уразаны, минем әни тота, әти тота, әби, бабай тота. Апай, әбиләр, әни тота. Абыем. Ә син зур үскәч үзең ураза тотасыңмы соң? Ие. Кызлар бер-берсенә бүләкләр әзерләде. Ләкин сабыйлар кем нинди бүләккә ия буласын алдан белми. Ифтарның күңелле мизгелләре, әлбәттә, бүләкләр алу булды. Бүгенге ифтар ошадымы сиңа? Ошаса, нәрсәләр ошады? Бүләкләр. Менә сиңа ни, нәрсә бүләк иттеләр? Күрсәт әле безгә. Кәнфитләр, фломастер бар, блокнот, конфетлар и закладкалар. Уразада булучының кәефе яхшы, кичә тик күтәренке эмоцияләр генә уяткан. Миңа бик охшады. Барысы да? Ие. А, миңа плов охшады. Минем кызым йөри монда Бәхет нурына группасына. Дүртенче ел уже. Безгә менә ифтарга чакырдылар. Бик нык охшады безгә. Бүләкләр, өстәлләр. Бу юлы Бәхет нурлары балалар үзәгендә ифтарда әниләре белән кечкенә кызлар катнашса, чираттагы ифтар икенче төркемгә йөрүче зур кызлар һәм аларның әниләре өчен булачак. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Әстерханда гомер-гомергә татарлар күпләп яшәгән. Аның үсеше хәтта өченче урында булган. Беренче урында Казан, икенче урында Оренбург, ә өченче урында Әстерхан. Әстерханда хәтта 1882 елда ук беренче мәктәп ачылган. Аны үз акчасына Хәмидулла Искәндәров ача. Ул хәтта улы Искәндәр Искәндәровны Казанга җибәреп укыта һәм ул кайтып шушында мәктәпнең җитәкчесе булып эшли. Гомер-гомергә Әстерханда мәгариф, мәдәният алга киткән була. Инде мәктәпкә килгәндә, ни кызганыч, ул Октябрь инкыйлабларыннан соң 1918 елда ябыла. Ничек кенә булмасын, Әстерханда һәрвакыт мәгариф яшәгән. Бүген ничек тора соң? Моны ачыклар өчен без Әстерханга терәлеп диярлек торучы Җәмәл авылына юл алдык. Укучылар безне пәрәмәчләр белән каршы алды. Монда кунакларны шулай яңа пешеп чыккан пәрәмәчләр белән сыйлыйлар икән. Кунакларны актлар залына чакырдылар. Анда шушы авыл халкы белән очрашу көтә иде. Без исә иң элек шушы авыл, аның мәктәбе эшчәнлеге белән танышырга ашыктык. Җәмәл авылы бездә инде менә ерак түгел, Колак авылы да күршебездә бар. Урнашкан халык исәбе бездә 6300 кеше барлыгы. Шулар арасында 2000-нән артык, 2300-гә якын татарлар. Менә безнең мәктәптә, шушы мәктәбебездә 700 бала укый, 12 милләт балалары укый бездә. Һәм дә икенче сыйныфтан башлап 9нчы сыйныфка хәтле бездә татар теле дәресләре укытыла. Икенче, өченче, дүртенче сыйныфларда бездә татар теле дип кертелә, ә инде менә бишенче, тугызынчы сыйныфларда ана теле дип укытабыз, кертелә. Башлангыч сыйныфларда бездә бөтен милләт балалары утыра татар теле дәресләрендә. Ә менә инде югары сыйныфларда, бишенче, тугызынчы сыйныфларда бездә инде анда ата-аналар заявление буенча шулай бездә укыйлар. Әмма ләкин менә минем группаларымда, татар теле группаларында миндә урыс балалары да бар. Татар телен өйрәнәбез дип, шулай менә миндә 7нче сыйныфта, 9нчы сыйныфта, 6нчы сыйныфта шундый балалар да бар. Ә менә гомумән авылда халык татарча аралаша бит. Әйе, татарча аралаша. Әмма ләкин инде хәзер әлбәттә яшьләр үсә, авыл зурая. Бездә бик күп хәзер инде күчеп килгән халык та бар. Шуңа күрә инде рус телендә сөйләшәләр. Әмма ләкин менә төп авыл халкы татар телендә аралаша, балалар татар телендә сөйләшәләр, үзара татарча хәзер бик күп беләсезме, теге матур җырлар да бар бит инде. Казанны гел тыңлап торабыз. Әйе, бу хакта авыл халкы Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Васил Шәйхразиевка да сөйләде. Ә милләт дигәндә иң беренче урында барыбер тел була. Милләт телсез була алмый. Шуңа инде менә бик мөһим Татарстанда дибезме, Төмәнме, Астраханьмы, Чиләбеме, Сахалинмы, Калининградмы, менә шулай татарлар үзләренең җыелышып, кайбер җирләрдә класслар ачалар, кайбер җирләрдә мәктәпләр, кайбер җирләрдә инде мәдрәсәләр аша да, мәчетләрдә үзләренең телләрен өйрәнергә тырышалар. Менә субханалла, Гөлфия ханым инде безнең классны да күрсәтте, монда да очрашабыз. Шундый татар җанлы булып калган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Тәрбия дигәндә татар халкында һәр вакытта да тәрбияне биргән әни белән әби. Менә ирләр, әби, бабайлар, әтиләр алар һәр вакытта да хезмәттә булганнар. Бүген дә шул Гомумән, бик җанлы очрашу булды ул. Безне исә шушы авылда туып үскән, укыган, хезмәт итүче яшьләр кызыксындырды. Әйе, мин шул авылдан, Җәмәл авылыннан тордым инде кечкенән. Монда укыдым, но школда укыдым, аннан соң университеттан соң монда килдем эшләмәгә. Шул үзем балаларны да шулай үстерәбез. Менә татар авылы, Җәмәле татар авылы бит инде, әйе? Әйе. Менә нәрсәләр белән шөгыльләнә анда халык? Менә татарча сөйләшәсезме? Әйе, без барыбыз да татарча сөйләшәбез. Мин школда укыган вакытта да бөтен балалар татарча кырып сөйләшә, урыс балалар да, армян балалар бездән укыган. Ничә вакыт калды, нинди урок, ундый сүзләрне белделәр инде барысы да. Кибеткә керсәк тә татарча сөйләшәбез, бөтен дөньяда монда татарлар, шуннан безгә рәхәт. Мин биби вакытында садикка йөрәтергә идем калага, унда урыслар иде инде. Авылга килеп школга рәхәтләндем. Татар телендә сөйләмәгән, әйтәм, телемне сындырмай кирәк диде. Разговариваю спокойно. Ой, рәхмәт. Ә менә әниләрең кем булып, менә алар нәрсә белән шөгыльләнә? Без авыл җирендә торабыз, куйный барымызда да бакчалар. Шул әнием, әтием бакчада эшлиләр. Әнием үзе вакытында школда да эшләгән инде. Шул инде үзебез затларыбыз бар, бакчаларыбыз. Үзең шушында укытучы булып кайттың инде. Әйе, аһа. Менә үз яратасыңмы авылыңны, гомумән эшеңне, мәктәбеңне? Әйе, мин үзем эшемдә дә яратам, авылым да яратам. Мин әйтәм, бер дөньяда бу авылга не променяю, потому что үзем дөньям, үзем средам. Монда кибеткә дә керсән рәхәт, школда да йөрсән рәхәт, бөтен барсаларда да сөйләшпәгә рәхәт. Инде әйтелгәнчә, Җәмәл авылында 12 милләт халкы гомер итә. Билгеле, күбесе татар. Җәмәл татар авылы. Һәм монда яшәгән һәр милләт татарларга, аларның яшәеше, гореф-гадәтләренә хөрмәт белән карый. Татар авылына мин килдем башка авылдардан. Үзем вообще туган ерым Володарский район, село Комардан. Вот. Соны казак булсам да, монда килгәндә бөтен татар авылындагы бөтен келинчәктәр дә, кемперләр дә, бәре дә кочактасып мине встречать итте. Вот. Казак булсак та, безләр дигән никогда не отличаемся. Казакбыз, татармыз, урыс дип никогда не отличаемся, бәребез дә дружно торабыз. Шуның белән көчле дә халкыбыз. Озакламый 27 май көнне Җәмәл авылында 13нче Бөтенроссия авыл сабан туе узачак. Бу мөһим чарага мәктәп тә, гомумән өлкә халкы ныклап әзерләнә. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Җәмәл авылы, Әстерхан өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Себер татар телен саклауда Клара Кучковская хезмәте. Китабында әллә ниндәен, әллә кемнәр уйлап чыгарады дип түгел, ә менә именно халыктан, именно без кәнесе безнең Ялутор яклары. Ташкентта татар ашлары кичәсе. Бүген без Юныс Әхмәтҗанов турында бүген менә алар аның искә алабыз, аның рецептлары буенча бүген ашлар пешерәбез. Клара Кучковская өчен иң мөһим бурычларның берсе Себер татар теле өлкәсендә туплаган белемнәрен киләсе буынга тапшыру. Әсәрләрендә ул үзенең туганнары, дуслары хакында яза. Киләсе видео язма әсәрләр иҗат итүгә рухландырган туган телгә мәхәббәт турында. Себер татар сөйләмен һәм риваятләрен саклаучы Клара Кучковская чираттагы китап бастырып чыгарды. Басманы тәкъдим итү кичәсендә Себер татарлар җирле иҗтимагый оешмасының активистлары, шагыйрәнең гаиләсе һәм дуслары җыелды. Ондырак саламын, печәнне тетә-тетә, кымтый-кымтый солгавымны, эстәп барамын авылымны. Клара Кучковская үткән елларның тарихын кәгазь битләренә күчерә. Аның һәр әсәре татар халкының тормыш тарихына, Себердә яшәүчеләрнең көнкүрешенә бәйләнгән. Язык в его письменной форме сейчас, то, что вот мы выпускаем книги, это как раз-таки является шагом к его развитию, к тому, чтобы он не забывался, ведь не секрет, что идет забвение родных языков, это не только у сибирских татар, но и у всех народов. Клара Кучковская кинаяле шигырьләр һәм хикәяләр язу остасы. Ул дуслыкны, гаиләне һәм ватанны яратырга, начар һәм яхшыны аерырга өйрәтә. Туган теленә, ватанына һәм халкына булган мәхәббәте аны әсәр язарга рухландыра. Янсам да тиз сүнмәм дип, мин ышанам үземә. Балларыма ышанам мин, таянам дусларыма. Йокламаганда икән, уйлап ятасың, бер нимәгә эләктең. Ишанасың, развиваешь, развиваешь. Ну, тем не менее, китабымда әллә ниндәен, әллә кемнәр уйлап чыгарады дип түгел, ә менә именно халыктан, именно без кәнесе безнең Ялутор яклары. Соңгы елларда Себердә яшәүче татар яшьләре туган телләре белән ешрак кызыксына башлады. Шагыйрәнең китаплары телгә һәм халыкка якынрак булырга ярдәм итә. Бүген Клара Кучковская 3 шигырь һәм 3 проза җыентыгы чыгарган. Килде тә йыслаты, мейец тә мейец мәней, яшь килен тәй аппак акланкан, бераз кына кызыл титәкләр төшкән, ак малтан киленсәкнең пөрмә яулыгы мәней, ул әле мейецнең йылысына бераз елбердәп тә тораты. Өйнең этсе тә. Ник алдай ясасын дип, кем укыйды дип дигән сүзләр бөтеп барады. Борынгы Себер татар риваятьләрен һәм тормышыннан алынган хикәяләрне халыкка җиткерү Клара Кучковскаяның төп максаты булып тора. Без вообще культура ясау буенча күтәрелеп бара торган халык. Без бөткән ердән чыгып килә дигән шикелле менә үсеп килә дигән кешеләр без. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтыкиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Татар милли ашлары дөньяда иң тәмле ризыклар рәтендә. Ә татар ашларының атасы дип танылган аш-су остасы Юныс Әхмәтҗановны саныйбыз. Ул татар халкының милли ризыкларын бөтен дөньяга танытты. Легендар аш-су остасы истәлегенә багышлап, Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге әгъзалары татар ашлары кичәсе оештырдылар. Чакырылган кунаклар арасында безнең хәбәрчебез дә бар иде. Бүген без Юныс Әхмәтҗанов күренекле татар ашчысы, кулинария буенча китаплар авторы, татар кулинария йорты шеф-повары Юныс Әхмәтҗанов турында бүген менә алар аның искә алабыз, аның рецептлары буенча бүген ашлар пешерәбез һәм инде менә кунакларыбызны көтеп алабыз. Һәр төрле милләтләр арасында безнең дусларыбыз бар. Чара башында бәйрәмне алып баручы Фирүзә Халдарова кунакларга Юныс Әхмәтҗановның тормыш юлы һәм татар милли аш-суын үстерүгә керткән өлеше турында сөйләде. Аннары тәҗрибәле хуҗабикәләр токмач әзерләү һәм кисү буенча ярышларда катнаштылар. Кунаклар шулай ук әзерләнгән ризыкларның тәмен дә бәяли алдылар. Ел саен без үткәрәбез шушы бәйрәмнәрне. Ни өчен? Чөнки безнең яшьләр безнең татар халкының ашларын белеше кирәк, аларны пешерергә. Элгәре безнең әбикәйләребез киленне алганда иң беренче инде кызны токмачны кистереп тикшергәннәр. Безнең яшьләребез дә бүген бик күп килгәннәр, чөнки алар да безнең татар халкының ашларын бик яраталар, яратып пешерәләр. Аларны өйрәтәбез дә, үзебез өйрәнәбез дә. Ә инде без Үзбәкстанда яшәп, бик Үзбәкстанда ашларын яратабыз, пылауларны да пешерәбез, мантыларны да. Дуслыкта яшибез, татулыкта яшибез. Бик матур бәйрәм үткәрәбез, Алла бирсә. Мин Казаннан килдем, Казан кунагы. Татарстаннан еракта шушындый татар милли бәйрәмнәрен үткәрәләр. Үзбәкстанда күп татарлар. Без мин алар белән таныштым, дуслаштык. Шушы көндә бик мөһим татар телен үстерү, татар телен саклау, шулай очрашырга татар Үзбәкстан гына түгел, бүтән илләр белән дә шулай очрашып, шундый ешрак үткәрергә шундый милли чараларны. Хуш әңгәмәләр, яраткан артистларның чыгышлары, дәртле биюләр, бәйрәм шулай күңелле тәмамланды. Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Ташкент. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, исән-имин булыгыз.